Исәнмесез, эфирда яңалыклар вакыты, студияда Лина Хәсәншина. Калабыздагы төтен исенең сәбәбе нәрсәдә? Ознакай районында комбайнчы һәм механизаторларны зурлыйлар. Музыка күллиятендә яңа иҗади проект башланды. Әлмәт районы юллары кышкы очырга әзерме? Юл транспорт һәлакәтләре статистикасы уйланырга мәҗбүр итәме? Бу сораулар Әлмәт башкарма комитетында узган юл хәрәкәте куркынычсызлыгын тәэмин итү комиссиясе утырышының көн кадагында булды. Юл хәрәкәте иминлеге утырышы район башкарма комитеты җитәкчесе Ойдар Каюмов рәислегендә үтте. Комиссия әгъзалары, шәһәр һәм район хукук саклау органнары җитәкчеләре, транспорт предприятиеләре вәкилләре катнашында узды. 1 декабря сентября текущего года в нашем районе произошло еще 3 ДТП, в которых погибли люди. Юл хәрәкәте иминлеген тәэмин итү комиссиясе утырышы Әлмәт районы буенча Россия Эчке эшләр министрлыгының дәүләт автоинспекциясе начальнигы Валерий Гыйздәтуллин докладыннан башланды. Ул юл транспорт һәлакәтләре статистикасын китерде. Агымдагы елның 8 аенда район территориясендә 77 юл транспорт һәлакәте теркәлгән. Аларда 10 кеше һәлак булган һәм 94 кеше җәрәхәтләнгән. Чыгыш ясаучы билгеләп үткәнчә, уртак көчләр белән генә район юлларында аварияләрне киметүгә ирешергә мөмкин. То, что у нас в сентябре смертность растет, это очень сильно пугает, откровенно говоря. Я думаю, что по каждой ситуации мы потом отдельно еще с транспортным отделом и с управлением транспорта и строительства обсудим, но рост категорически не имеем права. Будем над этим работать. Кышка район автомобиль юлларын әзерләү һәм аларны тиешле тәртиптә тоту турында автомобиль юллары шәһәр идарәсе директоры вазифаларын башкаручы Рәфис Нуришанов сөйләде. В течение года производился ямочный ремонт автодорог горячим асфальтом 3860 квадратных метров, литым и холодным асфальтом 445 квадратных метров, санация трещин 10786 погонных метров. Чыгыш ясаучы билгеләп үткәнчә, чокырларны ремонтлау бүген дә дәвам итә. Кышка әзерлек мәсьәләсенә килгәндә, кышкы чорда юллар һәм урамнарны карап тотуның тулы циклы патруль йөрүдән, алдан бузга каршы эшкәртүдән һәм машина, велосипед юлларын һәм тротуарларны җыештырудан гыйбарәт. Основная задача зимнего содержания дорог – обеспечение бесперебойного, безопасного и удобного проезда автомобилей по дорогам уличной дорожной сети. Данный процесс возможен только при наличии эффективного парка современной коммунальной техники и качественных противоугонных материалов. Автомобиль юллары шәһәр идарәсе җитәкчелеге сүзләренчә, тәүлек әйләнәсендә махсус техниканы 100% чыгару өчен эшче һөнәрләре арасында кытлык бар. Бүген 15 механизатор, 18 махсус техника йөртүчесе һәм 10 юл эшчесенә ихтыяҗ. Җәй башыннан ук Әлмәтнең кайбер районнарында яшәүчеләр төтен исенә зарлана. Шәһәр хакимияте моны игътибарсыз калдырмый. Экологларның фаразлары берничә була. Чынлыкта төтен исе кайдан чыгуын Асыл Нуриева белеп кайтты. Кичләрен төтен исе килүдән Шевченко, Балакина, Галиев урамнарында яшәүчеләр зарлана. Исенең каян чыгуын һәм монда кем гаепле дигән сорау өстендә шәһәр халкы җәй башыннан ук баш вата. Ужасный запах гари, даже дым какой-то стоит, непонятно откуда он идет, конечно, но гулять некомфортно, дышать тоже, даже дома иногда пахнет. Неприятно пахнет, конечно уж, никому не хорошо от этого, ну и на здоровье, наверное, влияет. Дышать тяжело. Вечером, например, вот ты идешь на прогулку и приходится возвращаться, вот подышать свежим воздухом хочется, увы и ах. Халыкның борчылуын экологлар игътибарсыз калдырмый, әмма төтен исе чыганагын озак эзләргә туры килә. Өстәмә җиһазлар да җәлеп ителә. Нәтиҗәдә агропоселок артында торфяникның пыскып ятуы ачыклана. Сейчас проводим работы по затоплению данной территории. Как вы видите, вот один участок уже перестал дымиться, осталось еще 2. Надеемся, что сегодня мы работу завершим, но все равно понадобится время для того, чтобы вода все-таки проникла во все слои. И после этого, надеемся, потухнет. Белгеч шулай кишләрен төтен исе көчәюен температура һәм атмосфера басымы төшүе белән аңлата. Мы каждый день мониторим ситуацию, каждый день выезжаем, смотрим, какова обстановка. То есть усиливается либо уменьшается. Пока вот за все время, которое мы здесь, пока вот как 3 очага было, они так и остались. То есть один вот за моей спиной потух уже, осталось вот 2.
Мәсьәләгә ачыклык кертелеп, сәбәпләр билгеле булгач, аны хәл ителү өчен чаралар күрелгән булып чыга. Атна ахырына кадәр ис таралачак ди белгечләр. Мондый хәлләрдән киләчәктә качар өчен һәр кеше үз җаваплылыгын һәм эшнең җитдилеген аңларга тиеш. Ә уртак омтылыш һичшиксез хәзерге заманның экологик проблемаларын хәл итүгә ярдәм итәчәк. Алсу Нуриева, Рафаэль Сафин, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Башка темаларга Ознакай районында урып җыю эшләрендә яхшы күрсәткечләргә ирешкән комбайнчыларга, механизаторларга акчалата сертификатлар тапшырдылар. Шара Союз Агро җәмгыятендә хезмәт куючылар өчен оештырылды. Хуҗалыкның кукуруз басуыннан махсус хәбәрчебез Эльмира Шәрифуллина. Союз Агро җәмгыятенең басу кырларында бөртекле культуралар август урталарында ук җыеп алынган. Бүгенге көндә хуҗалыкта 2 елга җитәрлек күләмдә азык әзерләнгән. Сегодня более 7 комбайнов. Бүген биредә 7 комбайн эшли, 30-дан артык техника кукуруз ташый. Бүгенге көндә Союз Агро җәмгыяте тулысы белән 2 елга җитәрлек азык әзерләгән. Бу хезмәтне оештыруның нәтиҗәсе. Это вот благодаря организации труда. Район башлыгы Марсель Шайдуллин иң яхшы күрсәткечләргә ирешкән комбайнчыларга, машина йөртүчеләргә, тракторчыларга акчалата сертификатлар тапшырды. Механизаторлар эш көнен иртәнге сәгать 6-дан башлый, караңгы төшкәнче алар кырда. Көннәрнең яхшы торуыннан файдаланып калырга тырышалар егетләр. Работаю в Союз Агро. Союз Агрода 2017 елдан эшлим. Иң элек машина йөртүче булып урнаштым, соңрак тракторга, комбайнга күчтем. Шул вакыттан бирле менә бу комбайнда эшлим. Район мәдәният йорты артистлары авыл хезмәтчәннәренә үзләренең күңелле чыгышларын бүләк иттеләр. Эльмира Шәрифуллина, Рөстәм Әкбәров, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Әлмәт районы Елхавой авылында авыл халкы көзге уңышлары белән мактанышты. Биредә кабак бәйрәме узды. Авылша юмартлыкны безнең иҗат төркемендә күреп кайтты. Бусы бик тәмсез буларга тиеш. Ашап карамагыз, яме? Бусы безгә. Рәхмәт. Кабаклы алма бәлеше йөземлеш почмак, табадан гына төшкән коймак. Елхавай авылы халкы әбиләр чуагын әнә шундый сый нигъмәтләр белән каршы ала. Елы коры килсә дә халыкның тырышлыгы бушка китмәде. Бакчабызда бәрәңге дә, авылның бренды булган суган да, кабак да уңды ди авыл башлыгы Алмаз Хәсәншин. Шуңа күрә көннәр матур торганда бергәләп җыелып бәйрәм итәргә уйладык, ди ул. Шундый матур көнне, эш көнендә әйбет, иеләрендә бөтен эшләрегезне калдырып, безнең шундый бәйрәмгә килгәнегез өчен бик зур рәхмәт сезгә. Безнең менә шулай бергә җыелу, очрашу авылдашлар белән әйбет, ул үзе бер зур бәйрәм, үзе бер гомер. Бәйрәмнең төп кунаклары авылның өлкәннәре. Көзге муллык чорында тормыш тәҗрибәсен уртаклашыр кешеләребез дә халыкара өлкәннәр көнен каршы ала. Узып барган яшьлеккә мәдхия җырлап, алар да борынгы җыеннарда уйнала торган милли уеннарны искә төшереп алды. Бәйрәм булгач бүләкләрдә шактый булды. Нәни авыл халкы өчен уен мәйданчыгы эшләп торды. Өлкәннәр өчен фотозона, Елхавай музееннан махсус күргәзмә оештырылган иде. Чараны оештыруны уңышлы башкарып чыккан мәдәният йортына авыл җирлеге башлыгы бу кичтә күптән көтелгән өр-яңа 2 баян тапшырды. Аны хәвескәрләр шундук сынап та карый алды. Очрашуда күрше Сәрәннән, Түбән Абдулдан авыл мәдәният йорты коллективлары да катнашты. Кунаклар билгеләп беткәнчә, мондый планнан тыш очрашулар араларны якынайта, дуслыкны ныгыта. Бик дуст яшибез без, бергәләшеп иҗат итәбез, төрле чараларга, кайсыдыр менә бик зур чараларга да бергәләшеп әзерләнгән вакытларда була. Шулай ук менә район дәрәҗәдә үткәрелгән бәйгеләрдә бергә бердәм булып катнашабыз. Бәйрәм концерт программасы белән дәвам итте. Рәдифә Нугманова, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Бөгелмәдә исә көзге ярминкәләр сезоны ачылды. Сәүдә бөтен Ленин мәйданы территориясендә җәелдерелде. Анда җирле карабудай, көнбагыш мае, сыр, ит, яшелчә, балдан алып балыкка кадәр барысында табарга мөмкин иде. Айгөл Шәрәфиева тулырак сөйләр.
Бөгелмә халкы кышка запас әзерли. Борж җыелмасы булган яшелчәләр янында иң зур чират. Кемдер тузлау өчен кәбестә, кемдер сакларга чыгындыр кишер сатып ала. Продукцияны азык-төлек һәм эшкәртү сәнәгате эре предприятиеләре, шәхси эшмәкәрләр, фермер һәм шәхси хуҗалыклар тәкъдим итә. Сегодня мы проводим первую осеннюю ярмарку сельскохозяйственную. Сельхозтоваропроизводители и личные подсобные хозяйства нашего района вывезли продукцию. Богатая продукция в ассортименте. Мясо, говядина, свинина, куры, диетическое мясо, также кролики, овощи, фрукты, мед, молочная продукция. Ефановка авылыннан килгән Александр Лунев орлыктан яңа сыгылган майның файдасы турында сөйли. Ул бу эш белән үзе шөгыльләнә. Майны сыга, сата. Семечко берется, пресс и получается целебный продукт. Я его предоставил. Ну и сопутствующие товары. Это очень модно, популярно, много спортсменов, много хотят жить долго и счастливо, поэтому, конечно, растительные продукты, именно вот эти масла живые, они обладают целебным эффектом, поэтому все больше и больше популярнее. Махира Әскәрова Самары өлкәсенең Камышлы районыннан килгән. Ярминкәдә ул үз бакчасында үстерелгән продукцияны тәкъдим итә. Көбінше келебіз Бөгелмәгә базарға, име ярмаркалар булгач, ярмаркаларга келебіз. Суганыбыз 50 сум, 40 сум, сарымсагыбыз 150 сум, бәрәңге 200-250 сум. Авыл хуҗалыгы җитештерүчеләре өчен ярминкә үз товарларын сату өчен яхшы мәйданчык, ә халык өчен бу арзан экологик чиста продуктлар сатып алу мөмкинлеге. Кыскасы, һәркем өчен уңайлы вариант. Ике якта файда күрә. Ит карады, менә инде фарш алдым, менә инде таблюный май алдым, әйбәт икән. Рәхмәт килгәннәр. Бөгелмәлеләр арзанлы бәядән товарлар сатып алудан тыш кайнар чәй белән сыйланып, концерт программасы белән дә ләззәтләнә алды. 1 октябрьдә Бөгелмәдә янә ярминкә узачак. Аны халыкара өлкәннәр көненә багышлыйлар. Айгөл Шәрәфиева, Зирәк Сәйеткулов, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Фәрит Яруллин исемендәге Әлмәт музыка күллиятендә яңа иҗади проект старт алды. Классик һәм вакыт кысаларында уку йорты концертлар залында күренекле музыкантлар үз иҗатлары белән бүлешә. Россиянең атказанган артисты Евгений Михайлов концертын безнең иҗат төркеме күреп кайтты. Музыка күллиятенә килгән тамашачылар Россиянең атказанган артисты Евгений Михайлов башкаруында Рахманинов, Шопен, Грик һәм Гинзбург кебек күренекле композиторларның әсәрләрен тыңлый алды. Евгений Владимирович Әлмәт аудиториясе белән таныш. Ул элек тә безгә концертлар белән килгән булган. Бу юлы да уйнау җылы һәм рәхәт булды ди маэстро. Очень был теплый прием, вообще очень хорошо игралось, и в том числе потому, что очень внимательно слушали дети, что бывает очень редко. Наверное, это просто хорошая музыка. Классика һәм вакыт проекты Татнефть хәйрия фонды ярдәме белән уза. Аның кысаларында исемнәре бөтен дөньяга билгеле пианистларның концертлары планлаштырылган. Бу проекттан Әлмәт тамашачысын танылган музыкантлар белән очраштырса, икенче яктан булачак музыкантларга үз осталыкларын арттыру мөмкинлеген бирәчәк. Приехали даже из города Нурлат, 10 человек, из Азнакая, из Леногорска. Поэтому я думаю, что вот продолжая наши эти концерты, мы будем воспитывать нашу публику и взращивать любовь к классической музыке. Киләсе очрашу октябрьгә планлаштырылган музыка күллияте сәхнәсендә Казан консерваториясенең яшь педагоглары Даниил Малюта белән Алина Гыйбадуллина дуэты чыгыш ясаячак. Вакыт һәм классика проекты кысаларында Әлмәт музыка күллиятендә мондый концертлар айга бер тапкыр уку елы тәмамланганчы барачак дип вәгъдә бирә аны оештыручылар. Рәдифә Нугманова, Дамир Курбанов, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Әлегә шулар, мин Лина Хәсәншин һәм монтаж операторы Динара Гайнетдинова сезнең белән сау булашабыз. Исән-имин булыгыз.